Кояшы да, яңгыры да, бозы яуса да, инде без барыбер татар халкы шундый бәйрәмнәрне яратабыз, артист халкын яратабыз. Шуңа күрә менә шушы площадкада эшләгән артистларыбызны хөрмәт итеп һәм инде шушы бәйрәмне зурлаганыгыз өчен үзегезгә үзегез бер гөрләтеп кул чабып алыгыз әле. Минем сорап кына үтәсем килә. Есть люди, которые не понимают татарский язык? Есть такие? Юкмы? А, вам очень повезло. Я буду петь только на татарском. Наслаждайтесь. Инде теге татар дигәннән сорап кына үтәсем килә. Мәчетләргә йөрибез бит инде, әйме? Менә шулай килде мәчеткә кермәгән бер абзый мәчет эченә кергән дә хәзрәт янына килгән дә сорау бирә икән. Хөрмәтле хәзрәт, әйтегез әле зинһар өчен, мәчет эченә кергәч, бер-ике генә булса да русча сүз әйтергә ярыймы дигәч, ни в коем случае дип әйтте ди. Туктагыз әле, хәзрәт, сез әле генә үзегез ике урыс сүзе әйттегез түгелме соң дигәч, это ничего страшного дип әйтте ди. Шуңа күрә инде без шушындый милли бәйрәмебез ел саен кабатлана икән, әлбәттә, дус туганнарыбыз, якыннарыбыз белән шушы бәйрәмне без уздырырга тиеш тә тиеш. Инде анекдотка күчкәч, әле безнең вакыт бармы? Сорап кына үтәсем килә. Бармы безнең малайлар үстергән әниләр бармы? Ага, привет. Так, киленнәрегез өйләнгәннәрме инде? Юк әле. Ничек кияүләргә? Киленнәр әйбәтме? Менә шул бер малай әнисе янына кайта икән, әни өйләнәм ди икән. Ярар, улым, өйлән, бик тә яхшы, инде күптән кирәк иде. Ләкин әни, мин синең алдыңа хәзер өч кыз кертеп бастырам. Шушы өч кызның берсе генә минем, өч кызның берсе генә мине сөйгән ярым, булачак тормыш иптәшем ди икән. Ярар ди икән, әнисе диванга барып утыра, малай өч кызны кертеп бастыра. Әни, әйт кайсысы? Әнисе ике дә уйлап тормый, менә улым беренче кергәне ди икән. Әйе, әни, чыннан да беренче кергәне каян белдең дигәч, менә килеп керү белән нервага тия башлады дип әйтте ди. Шуңа күрә инде сезнең теге үзегезнең балаларыгыз, кызларыгыз, улларыгыз инде теге шундый төпле гаиләдә матур итеп яшәсеннәр иде дигән теләктә каласым килә. Һәм инде мин сорап кына сезнең белән аралашып аласым килә, именно ир егетләребез белән. Ир егетләр, тавышыгызны бирегез әле, пожалуйста. Молодец. Настоящий ир егет менә монда берәү генә утыра. А ты понимаешь по-татарски? Молодец. Теге аңнанга, конечно, дип җавап бирәсеңдер инде. Әйдәгез, егетләр, сызгыру, кычкыру, белмим, ничек тә булса, әйдәгез, егетләр, бер, ике, өч, киттек. Молодцы. Менә егетләр, сезнең исемнән җырлыйсы килә. Шушы бәйрәмдә булган барлык гүзәл затларыбыз, хатын-кызларыбыз сезнең өчен Актаныш егетләре иҗат